Без үзебезнең сәхнәбезгә бер яңа авторны менгезәбез һәм тамашачы белән таныштырабыз. Артур Шайдуллин, драматург, дебютант. Пьеса его «Сагынырсызмы» победила в конкурсе «Новая татарская пьеса» в прошлом году. Нервыларың шундый тыныч. Син как, как мин театрдан чыккач ятар идем мин синең урында. Тормышка ашкан хыялның тәме һәм исе бар. Минем хыялның исе Камал театры сәхнәсе исе. Хәерле кич, хөрмәтле артистлар. Беренче звонок булды. Беләсеңме, неприятный дулкынлану бар. Вот шушы сәхнәгә ни чыгасы килә. Менә миңа кызыклы тоела, менә безне теге дөньяда нәрсә көтә. Ничегрәк булыр ул, менә ничек без күчәрбез теге дөньяга. Кто-то узнает в этой пьесе произведения татарских драматургов, кто-то почувствует русскую классику. Без аны труппага укытып карадык бу әсәрне. Бөтенесе дә риза булдылар дип әйтә алмыйм. Тамашачы бик үк әзер түгел бу әсәргә. Менә карарбыз, ничегрәк кабул итәрләр. Бүген менә премьера. Бик дулкынланып көтәбез. Это современная притча, и это такой интересный рассказ о современном человеке, о его жизни. Успевает ли он ощутить вообще эту жизнь как таковую? Много юмора, много очень смешного, неожиданного. Театрда яңалык булмаса, димәк, без театрны гомумән туктатырга тиешбез. Не просто игра актеров, даже сам сюжет, он поражает. Какие-то прям очень глубинные чувства были затронуты. Бу спектакль бик күп тирән темаларга кагыла. Я думаю, что сегодня я вечером приду и начну анализировать свою собственную жизнь. Только мурашки, и хочется плакать. Спектакль уйландыра. Мондый темага театр булганы юк иде әле.